Мы продолжаем нашу передачу и приглашаем к экрану прекрасную женщину, жительницу села Старый Атлаш Старокулаткинского района Мезитову Решиду Абубекеровну. Сегодня она отмечает свой 65-летний юбилей. С этим праздником жизни искренне ее спешат поздравить любящие дети Гульфия, Газинор и Диляра, зятья Шукур и Олег, сноха Лейсян, внуки Эмилия, Лиана, Зиннур, Тамерлан, Алия, Алсу, Дарина и Амалия, сватья Гульфия. Дни и ночи пролетают настолько быстро, что у нас совсем не остается времени для того, чтобы иногда задуматься о том, что для нас может быть действительно важным в этой жизни. Но за всей суетой мы действительно не должны ничего потерять. И в этот момент мы принесли своей маме кучу теплых пожеланий, так как у тебя сегодня юбилей – 65 лет. Мы приготовили для тебя подарок, который в любом случае будет так сильно тебе приятно получить. Знаешь, мамочка, мы тебя очень сильно любим. Вот почему нам совсем не хочется, чтобы ты когда-то испытывала какие-то трудности и неприятности. Давай просто и дальше будем стараться делать все для того, чтобы счастливо проживать свою жизнь. Для каждого обитателя нашей планеты роднее человека, чем мама, не было, нет и точно не будет. Мама – это тепло, счастье, щедрость, искренность и все самое светлое. Дорогая наша мамочка, в этот день рождения мы желаем тебе побольше светлых дней. Пускай на твоем веку не встречается беда, а слезы выступают только от радости. Безнең кадерле кешебез 1955 елның 10 ноябрендә Иске Кулатка бистәсенең Абубекер белән Халифә Бимеевлар гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга килә. Бала чактан ук ул җырчы булырга хыяллана, ләкин 10нчы сыйныфны тәмамлагач Саратов шәһәренең Тегү училищесына укырга керә. Кулына дипломын алган яшь белгеч янәдән туган авылына кайта һәм озакламый җан юлдашын очратып кияүгә чыга. Яшь гаилә, әткәебез тормыш иптәше Мәзитов Мубин Мунир улы белән Актюбинск шәһәренә күчеп китәләр. Анда 19 ел яшәп, янәдән туган якка кайтып, Иске Атлаш авылында яши башлыйлар. Бергә 3 бала үстерәләр: Гөлфия, Газинур һәм төпчек кызлары Диляраны. 5 ноябрь көнендә тормыш иптәше белән бергә яшәүләренә 45 ел булыр иде. Газиз кешебез Атлаш колхозы ашханәсендә пешекче һәм авыл мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе булып эшләде. Хәзер инде якыныбыз лаеклы ялда. Яратып бакча эшләре белән шөгыльләнә, кунакка балалары белән оныкларын һәрвакыт көтеп кала. Әниебез, рәхмәт сиңа безне үстереп кеше ясаган өчен, һәрвакыт җылы сүзең, йомшак күңелең өчен. Безнең терәгебез булып озак еллар кал. Сөекләнкәебез, гомер барышында син байтак йокысыз төннәр һәм безнең өчен кайгыга күмелгән көннәр үткәрдең. Уйлама, без белмибез, күрмибез, булмаса аңламыйбыз дип. Киресенчә, без барын да аңлап яшибез һәм синең алдыңда мең бурычлы икәнлегебезне беләбез. Хәлләреңнән килсә гафу ит, әгәр рәнҗетерлек сүзләр әйткән булсак. Бүген юбилееңдә сиңа кояштай озын гомер телибез. Бәхетең гомерле, ә гомерләрең бәхетле булсын. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. Ике дөнья җәннәтендә урыны булсын аның. Әнием безнең өчен генә һаман да яшәп килә. Безгә бар сөю назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең. Ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез, куш итеп, тутырып. Хөрмәтле Рәшидә Абубекеровна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алда да бәхетле булып гомер кичерегез. Әлеге җыр бары сезнең өчен яңгырый.
ey bägrim kitken çaklarımdan uzatasın bulgap ul yawlık minim üçün sin gaziz feriştem deliyim sina deliyim zur sağlık tatlı yıkın gülüp günlerimden barışılmaşı enegey seni yokka dağalarım yamanlardan saklay yanlarımda minem sen yokta Haytır yoldan күзен алмай көткән әнкәйе мин қадірлі кешем улым қайта диеп қабатланып қаршылайсың ташлап бар ішем татлы йокың өліп түннәрімдән barışılmaşı enegey seni yokka dağalarım yamanlardan saklay yanarımda minem sen yokta Ağır sözler әйтеп кай вакытта Yaralasam sabır йөрәгем Кичер мине әнкәй син гафу ит Өмір бирдең бул дип терәгем Татлы йокың үлеп төннәрендә Barışılmaşı enegey seni yokka dağalarım yamanlardan saklay yanarımda minem sen yokta dağalarım yamanlardan saklay yanarımda minem sen yokta Deliyim sina ənkəy zor sağlar